Я считаю, что неправильно. Неправильно, потому что любая война не нужна. Лучше жить в мире. Договариваться надо. Ул вакытта карар дөрес булган. Менә хәзер бит Сириядә безнең ограниченный контингент тоже также выполняет национальный долг. Бездә шундый шикелле. Үзем уйлыйм, сугыш кирәк түгел дип. Сугыш кирәк түгел, анда халык ислам дине буенча гомер буе яшәгәннәр, шул нигезендә яшиләр. Җир сөргән кешенең бакчасын таптап йөрү беркемгә дә килешми инде. Сугыш кирәк түгел. Сугышка әзерләнмәгән яшь кешеләр бик күп вагат булды инде. Барысына әйттеләр, сез анда интернациональ бурычыгызны үтисез. Афганистан солдатлары белән бергә агачлар утыртасыз диделәр. Бернинди сугыш юк диделәр. Бүгенге көндә без нәрсә дип уйлыйбыз, это безнең как южных рубежей, это безнең защита. Это дөрес фикер иде. Ну, малайларны югалттык. Вот анысы, конечно, обидно. Ну, в то время правильно. Это охраняли же рубежи южные. Если бы не мы, то американцы бы влезли туда, а они нам ни к чему с нашей границы. Biz bitinde ölmüyoruz. Biz genel şehitler şunu выполняли, biz интернационал выполняли. Долг перед Родиной. Нам сказали вперед, мы поехали вперед и все. Ул вакытта, видимо, это был дөрес. Хәзерге күзлектән караганда, конечно, ни к чему. Ул вакытта дөрес. Чөнки ул вакыттагы политика буенча международный, да, если до нас Афган, то есть Америка килгән булса Афганистанга, үзләренең ракеталарны утырсалар тауга Афганскиге, да, Советский Союзның 100% территориясе досягаемый була иде. Зря кертуна. Дәресләр алганда кертеп безне. Именно безне. Именно Татарларны Татарстаннан ник кертү. Ничек дип әйтик, ул дөрес карар дип без аны әйтә алмыйбыз, конечно. Без үзебезнең долларыбызны үтәдек, ил бурычын үтәдек дип әйтергә кирәк. Шул ничек дип әйтик, без Афган халкына үзебезнең ярдәмебезне күрсәттек. По тому времени и по той обстановке, которая была, решение было правильно. Сейчас можно говорить по-разному. А тогда обстановка была совсем другая. Ул бик дөрес карары. Без ул вакытта анда кирмәгән булсак, анда керәчәкләр Америка НАТО солдатлары. И шул вакыттан ук безгә наркотрафик и СССРның таралуын бик нык тизләтә торган эш буладыр янда. Менә без вакытында кирдик, но безнең анда ул чыгару дөрес булмады. Безне тагын бер 5 елдан чыгарга кирәк. Менә чыгару бик ашыгып чыгарылды Горбачевның, бу зур ошибкасы булды. Хотя бы 5 ел көтәсе бар иде тагын. 5 елда алар уже нормальлашканнар, уже пәрәнҗәне салганнар хатыннары, укый башлаганнар. И Талибан кирип, заново бөтенесен икенче рәткә тутырды менә. Шул уйларына кайттылар. Без ничек башлаган, шуңа кайттылар. Сложно сказать. Вот. Те, кто принимал решение, мы не знаем их, что у них там в голове было. Вот. Мы туда поехали, мы свое дело честно сделали.